11-нче бүлек. Мәрьям һәм аның апасы Марта яшәгән Бәйтәни авылында Лазар исемле бер кеше авырый иде. Мәрьям авырып ятучы Лазарның сеңелесе, Раббының аякларын хуш исле май белән майлап, чәче белән сөрткән кыз. Кыз туганнар Гайсәгә: "Раббым, якын дустың Лазар авырый" дип хәбәр җибәрделәр. Гайсә бу турыда ишеткәч: "Бу авыру үлемгә дигән шир түгел, бәлки Аллаһның данлануы өчен, һәм бу авыру аша Аллаһы улы данлансын өчен" диде. Гайсә Мартаны, аның сеңелесен һәм Лазарны ярата иде. Әмма Лазарның авыру икәнен ишеткәч тә, ул әле биредә тагын 2 көнгә тоткарланды. Шуннан соң шәкертләренә: "Яңадан Яһудиягә барыйк" диде. Шәкертләре аңа: "Устаз, әле күптән түгел генә яһүдләр сине ташлар атып үтерергә йөргәннәр иде. Син тагын шунда барасыңмы?" диделәр. Гайсә җавап бирде: "Көн яктылыгы 12 сәгать түгелме соң? Көндез йөрүче абынмый, чөнки бу дөньяның яктысын күрә. Ә төнлә йөрүче абына, чөнки аңарда яктылык юк." Шуннан соң Гайсә сүзен дәвам итте: "Дустыбыз Лазар йоклап киткән. Мин аны уятырга барам." Аның шәкертләре: "Раббыбыз, йоклап киткән булса савыгыр" диделәр. Гайсә аның үлгәнлеге хакында әйткән иде, алар исә гадәттәге йокы турында сөйли дип уйладылар. Шуңа күрә Гайсә аларга ачык итеп: "Лазар үлде. Сез ышансын дип, анда булмаганыма сезнең өчен шатланам. Әйдәгез, аның янына барыйк" диде. Игезәк кушаматлы Тамас шәкертләргә: "Әйдәгез, киттек. Аның белән бергә без дә үлик" диде. Бәйтәниягә килеп җиткәч, Гайсә Лазарның инде 4 көн буена кабердә ятуын ишетте. Бәйтәния исә Иерусалимга 3 чакрым чамасы гына иде. Агыйлары өчен кайгыручы Марта белән Мәрьямне юатырга байтак яһүдләр килгән иде. Марта Гайсәнең килүе хакында ишеткәч, аны каршы алырга чыкты. Мәрьям исә өйдә калды. Марта Гайсәгә әйтте: "Раббым, син монда булсаң, абыем үлмәгән булыр иде. Әмма хәзер дә беләм, син Аллаһыдан нәрсә генә сорасаң да, ул сиңа бирәчәк." Гайсә аңа: "Абыең үледән тереләчәк" диде. Соңгы көндә, үледән терелү вакытында аның тереләчәген беләм. Диде Марта. Гайсә исә: "Мин терелү һәм тормыш. Миңа иман итүче үлсә дә яшәячәк. Яшәүче һәм миңа иман китерүче һәркем һич кайчан үлмәс. Син моңа ышанасың" диде. Марта аңа: "Әйе, Раббым, синең дөньяга килергә тиеш булган Мәсих Аллаһы улы икәнеңә ышанам" диде. Моны әйткәч, Марта китеп барды һәм сиздермичә генә сеңелесе Мәрьямне чакырып: "Остаз монда, ул сине чакыра" диде. Мәрьям моны ишеткәч тә, тиз генә урыныннан торып, Гайсә янына китте. Ул вакытта Гайсә әле авылга кермичә, Марта белән очрашкан урында тора иде. Мәрьям белән бергә булган юатучы яһүдләр аның җәһәт кенә торып чыгып китүен күрделәр һәм елау өчен кабер янына китте дип уйлап, аның артыннан киттеләр. Мәрьям исә Гайсә торган урынга килеп җиткәч, аны күреп: "Раббым, син монда булсаң, абыем үлмәгән булыр иде" дип, аның аякларына егылды. Мәрьямнең һәм аның белән килгән яһүдләрнең елауларын күреп, Гайсә үзе дә борчылды һәм көенеп: "Сез аны кайда күмдегез?" дип сорады. Алар аңа: "Әйдә барыйк, Раббым, үзең күрерсең" диделәр. Гайсә елады. Моны күреп яһүдләр: "Карагыз әле, ул Лазарны ничек яраткан икән" диештеләр. Ә кайберләре: Ул сукырның күзләрен ачкан икән, ник соң Лазарны да үлемнән алып калу өчен берәр нәрсә эшли алмаган диделәр. Гайсә тагын да ныграк киенгән хәлдә кабер янына килде. Кабер мәгәрә булып, аңа керү юлы таш белән бастырып куелган иде. Гайсә: "Ташны читкә алып куегыз" диде. Мәрхүмнең сеңелесе Марта аңа:
Раббым, ул инде исләнгән, чөнки ул үлгәннән соң 4 көн үтте. Диде. Гайса аңа: Әгәр иман итсәң, Аллаһының данын күрәчәксең дип әйтмәдемме сиңа? Диде. Мәгарә авызыннан ташны алып куйдылар. Гайса исә югарыга карап: Атам, мине ишеткәнең өчен сиңа рәхмәт белдерәм. Мине һәр вакыт ишетүеңне беләм, ләкин бу сүзләремне монда басып торучы кешеләр өчен мине син җибәргәнгә ышансыннар өчен әйтәм. Диде. Шулай дигәннән соң ул көчле тавыш белән: Лазар, чык! Диде. Шул вакыт үлгән кеше килеп чыкты. Аның куллары һәм аяклары кәфен белән уралган, йөзе яулык белән каплаган иде. Гайса: Чишегез аны, йөрсен. Диде. Мәрьям янына килгән яһүдләрнең күбесе Гайса кылган эшләрне күреп, аңа иман китерделәр. Ә кайберләре фарисейлар янына барып, аларга Гайса кылган эшләр турында сөйләделәр. Шунда баш руханилар һәм фарисейлар киңәшмә җыйдылар. Безгә нәрсә эшләргә? Диделәр алар. Бу кеше күп галәмәтләр күрсәтә. Аны шул көй калдырсак, һәммәсе аңа иман китерәчәк. Һәм римлылар килеп, җиребезне дә, халкыбызны да басып алачак. Аларның берсе, ул елны иң баш рухани булган Каяфәс аларга: Сез бер нәрсә дә белмисез. Бөтен халык һәлак булуга караганда, халык өчен бер кешенең үлүе сезнең өчен хәерлерәк. Сез шуны аңлабыйсызмы? Диде. Ул моны үзеннән сөйләмәде. Бәлки, ул елның иң баш рухани буларак, Гайсаның яһүд халкы өчен, бу халык өчен генә дә түгел, бәлки, таралып яшәгән Аллаһы балаларын бергә җыю өчен дә үләчәген алдан әйтеп бирде. Шул көннән соң алар аны үтерергә ниятләделәр. Шуңа күрә Гайса инде яһүдләр арасында ачыктан-ачык йөрмәде. Ул аннан Шульяндагы бер өлкәгә, Ифраим дигән шәһәргә китте һәм үзенең шәкертләре белән шунда калды. Яһүдләрнең коткарылу бәйрәме якынлашканда, бәйрәм алдыннан пакланырга дип, Иерусалимга илнең төрле почмакларыннан күп халык килде. Халык Гайсаны эзләде. Алар Аллаһы йортында бер-берсенә: Сез ничек уйлыйсыз? Ул бәйрәмгә килер микән? Диештеләр. Баш руханилар белән фарисейлар исә Гайсаны тотып алу өчен аның кайда булуын белүчеләр килеп безгә әйтергә тиеш дигән әмер бирделәр.